İrtenge şeyleriniz temli bulsun, birge bulsun hürmetli radyo tonlamışlarımız. Bulgar Radyosu stüdyosundan size yolkunlu kaynar selam. Сәлемлебез сезне дуслар һәм әлбәттә без бүген сөйләшә башлаган идек. Ул әңгәмәгә сез дә кушылыгыз. Безнең WhatsApp номер ачык 8917 85 55 91 5. Без сөйләшәбез дуслар, бала чакка кайта торган берәр шундый мизгелегез буламы? Сез гомумән менә шулай бөтен нәрсәне онытып, бала чага сыман теге рәхәттәнеп бөтен бер онытып кыланып аласыз. Дөньяны онытып? Яисә киресенчә менә хәзер яңа ел чоры бит берәр ниндидер мизгел кәефегезне төшерәме? Кәеф төшерү дигәннән Россиялеләргә шундый сорау биргәннәр. 19% беләсезме нәрсә дигән? Ачуны китерә шул пиротехника дигәннәр. Шорт килә, әле бер җирдә шартлаталар, әле икенче җирдә, әле аяк астына ыргыталар. Балалар белән йөргән җирдә бик куркыныч дигәннәр. Онан соң 10% Һаманда телевизорда шул ук тапшырулар, шул ук кинолар, фильмнар дигәннәр. Ул бит инде традиция. Онан соң тагын 10% аек булмаган кешеләр. Бәйрәм бит инде. Хәзер сирәк бит инде. 1 гыйнвар менә чыгасың урамга, кешеләр йөри башлый хәзер. Шушып йөрми. Һәм 27% Россияле барысы да яхшы, барысы да әйбәт, яңа ел бит бәйрәм чоры, кайф күтәргән җавап биргән. 27 түгел, 97% булсын ди шунда. Алар теге афидәгез лотос позасында утырып, былайтыр барысы да яхшы дип утырмыйлармы? Белмим бит аларын. Тик менә күпчелек кеше әле тагын шулай да дигән, яңа ел чорында вакыт җитми башлый, шуңа ачу килә дигәннәр. Алдан ук әзерләнә башлыйбыз дип әйтәбез дә, аннан соң соңгы сәгатьләргә генә барысы да кала дигән. Ансына инде гафу итегез, үзегез гаепле. Аннан соң ашау, күрмәгәндәй ашау, ризыкны күп итеп әзерлисең, аннан соң әрәм булмасын дип ашыйсың дигәннәр. Һәм инде әлбәттә зур шәһәрләрдә бөкеләр аеруча арта дип. Аны ашауны теге әрәм булмасын дип түгел, кирәге кадәр генә ашагыз. Тагын бер пунктны өстәргә кирәктер миңа калса. Нинди? Яңа ел җитә, әҗәтләрне биреп бетерергә. Яңа елга әҗәтләрсез керәм. 1 гыйнварда әҗәтне киредән сорап торырга.